Hayırlı Cuma kişileri, hürmetli televizor qarawçılar. Sabah Dolqunları televideniyesi bugün 14 mart kişinde sizni Otna informasyon programmasını qararga şaqıra. Min Gülnaz Gataulina hem haberçilerimiz uzgan bir Otnada rayonda bulgan yoңалыклар bilen tanıştırırız. Şamardan litseyi okutuşuları hem okuşuları maxsus harbiy operatsiyadagi harbiylarga ishki kiyimler hem boshqa kerak yaroqlar tigalar. Boylar sabasında yaşayışı Manzuma Abixujina uluq yubileyi o'ngayından qutlaular qabul etdi. Qobaq turunda ishlangan kartinalar galereyasi Opas rayoni xalqi huzurunda. Әлеге hem boshqa yoңалыклар turunda alдағы minutlarda to'liq сөйләрбез. Uzgan Otnada yozning birinchi bayrami Xalqaro xotin-qizlar kuni belgilab o'tildi. Bu kunga qarata rayon ko'lamida choralar da uyushtirildi. Shuning birisi rayon madaniyat yurtida o'zdi. Tomosha zalına ullari maxsus harbiy operatsiyada bo'lgan anilar, soldatlarning jamoatlari chaqirilib hurmatlandi. Madaniyat yurti foyesында шулай күргәзмәләрдә эшләде. Алар белән бик кызыксынып район башлыгы Рәис Миннеханов та танышты. Күргәзмәнең берсе ел хатын-кызлар республика бәйгесендә катнашып, район һәм зона турларында җиңүгә ирешкән Шәмәрдән мәдәният йорты җитәкчесе Гөлназ Әхмәт эшләренә багышланса, икенчесендә солдатка аш штабында әзерләнүче фронт кирәк-яраклары белән танышырга мөмкин иде. Район башлыгы штабның махсус район картасына үзенең култамгасын да салды һәм районыбыз гүзәл затларын бәйрәм белән котлады. Xатын-qızlarımız, alarga bik zor rahmet, alarga bütün sene kıştay selametler bulganını ilgilen görüp, bu dünya bilen rahat etip yaşarga yassırıydı. Hem indi alarının uğuşları bilen biz her vakit kullanıp yaşarga yassırıydı. Bulduralar, malatsı, hem indi alarının bütünesinde beyran bilen. Bugün güne tügül, gün sayın yeteblentirgaç, beyran gel turgan kebek. Hem indi ilerine kaçkanda da dünyanın rahatını hissedip hem indi alarını kütüp olsunlar, hem indi her vakit nuzullasınlar. Rahmet alarga. Beyram bilensin. Tomosha залында бәйрәм шулай ук Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановның тәбрикләүе белән дәвам итте. Һәм ул ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесендә катнашып, җиңү яулаган конкурсантларны, җәмәгать эчендә актив хатын-кызларыбызны бүләкләде. Алга таба тамашачыларга конкурста катнашучыларның чыгышы тәкъдим ителде. Исегезгә төшерәбез, республика бәйгесендә җаваплылыгы шикләнгән игенче җәмгыятендә 26 ел сыер савучы булып эшләүче, күп балалы гаиләдә үскән Сәрдә авылында яшәүче Рушания Сабирҗанова минем Минем һөнәрем номинациясендә Бойлар сапасыннан көмеш волонтер исемен йөртүче, бүген лаеклы ялда булган, әмма махсус хәрби операция зонасына солдатларга урын җир, кием салым һәм башка кирәк-яраклар тегүче Эльмира Касыймова аерым танылу номинациясендә җиңү яуладылар. Шәмәрдәннән Гөлназ Әхмәтшина әлеге бәйгедә мәдәният һәм рухият номинациясендә катнашып, уңышлы чыгыш ясады. Алга таба 8 март Халыкара хатын-кызлар көненә багышланган бәйрәм Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева һәм аның укучылары концерты белән дәвам итте. 8 март Халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан Саба урта мәктәбендә дә хәрби патриотик эштәлекле зур концерт булды. Ул волонтер хатын-кызларыбыз якыннары яу кырында булган гүзәл затлар өчен бәйрәм бүләге булды. Туган илебез, ватаныбыз безнең һәрберебез өчен кадерле. Шуңа күрә дә махсус хәрби операция башланганнан бирле без бердәм күмәк көчкә әйләндек. Райондагы волонтер хатын-кызларның бердәмлеге белән махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләнә. Бу эшкә беренчеләрдән булып алынучыларның берсе Шәмәдәннән Зөлфия Фәхретдинова. Үземнең команда белән килдем инде. Бу кызлар киптиреп торалар. Миңа китерәләр, мин монда китерәм инде. Эшлибез, көн сайын эшлибез инде. Мин үзем инде акча да җыям менә медикаментларга, аннан соң материалдыр, кеше нәрсә китерә, шуны җыябыз инде. Яңа елның 2 январыннан тотындык инде. Мин вообще үзем инде сөйләгәнем бар, вообще Сава районында иң беренче мин тотындым. Гөлнара безгә әйтте дәген, шундый ни бар, ничек уйлыйсыз кызлар дип безнең хәят кызларына инде. Мин сразу тотындым шуны 23 елны декабрь аеннан. Аннары бүтән кызлары инде тотынды, Аллага шөкер. Без бик күп инде. Волонтерларның хәзер үз штаблары бар. Моның өчен алар элекке хәрби Әфган сугышы ветераны шәхси эшмәкәр Наил Мортазинга рәхмәтлеләр. Ашлар тутыралар, әйберләр җыялар, бакау итеп, посылкалар әзерләп, конкретно фамилиялап теге сораган кешеләргә или шул вачениләргә инде воинский частька. Аннан соң ниләр белән
детский домнар, госпитальларга. Халық бик активный сабада. Районнан бүтін ауылдардан келділер, әйберіп келділер, гіл әйбер ташып тұралар, ана гіл орнаштырып, таратып, паковайтып, шатып жіберіп тұрға керегінде. Просто мен ойлаймын, бүтін кішіні де өзінің обязанности ол. Шундай суғыш барғанда, бүтін кіші өзінің көмі кіші келе болушыларды ешінде. Концертка килүче хатын-кызларның һәрберсен ир-егетләребез шешек бәйләмнәре белән каршы алдылар. Иске Икшермә авылыннан Хәтифә апа Габдрәкыйпованың якыннары бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашалар. Концертка килер алдыннан улы Илхамны ялдан озаткан гына иде әле ул. Шакиров Илхамның позывное Кедр әнисе булам. Ул мобилизация белән 22 елны СВОга хезмәткә алынды. Минем әле киявым да сугышта, инемнең малае да сугышта. Ул безгә я голосовой җибәрә инде, я була язып җибәрә, хәлләрне сораша. Шалтыратмагыз, үзем шалтыратам дип әйтә инде. Ул шалтыратса без сөенәбез инде, исән сау дип, Аллага шөкер дип торабыз инде, Аллага шөкер. Исән саулар. Бикенен алмаз авыл главасы elden eli gumanitar yardım jiya uyuştura, avul halkı buluşa, rahmet, pasılkılar barıp jite. Pasılkı olmayacak kalganı yok, Allah'a şükür. Üzümde küçümden kelgençe kızımdağın buluşurga tırışabız indi, başka soldatlarga da, mında штабка dağın buluşkan kadar, bulduralgan kadar buluşabız indi. Әлі бүгін келешли тағын әйбір кіртіп шықтым, Аллаға шүкір. Бәйрәм концерты Саба урта мәктәбе һәм гимназия коллективы көче белән оештырылган иде. Ватанпәрвәрлек рухы белән сугарылган концерт бик эчтәлекле, күп вакыт күзләрдән яшь килерлек булды. Саба урта мәктәбе директоры Данис Яруллин әйтүенчә, мәктәп коллективы бердәм гуманитар ярдәм җыюда да һәр вакыт актив катнашалар. Безнең Җәмил абый яңгыш безгә тәкъдим белән чыккан иде. Сезнең мәктәп базасында шундый концерт оештырып булмас микән дип. Инде без һичшиксез моның белән ризалаштык. Бу концерт безнең махсус хәрби операциягә ярдәм итүче, аларның гаиләләре, балалары, шулай ук хатыннары өчен оештырылган зур концерт булып санала. Бу концертка әзерләнүгә килгәндә инде безнең узган елны да мондый концерт куйган булган иде. Инде бу концерт бик отышлы дип санадык без. Һәм бу елда Җәмил абый яңгы өчен безгә шундый тәкъдим белән чыккач, без инде хуплап алдык һәм бу концертны куярга булдык. Безнең мәктәптә дә хәрби операциядә булучы әтиләре хәрби операциядә булучы балалар бар. Аларны да шулай без бу бәйрәмгә чакырып калдык. Гуманитар ярдәмгә килгәндә без ел дәвамында гел ярдәм итеп торабыз. Инде монда безнең коллективтагы сотрудникларда, шулай балаларда гел үзләренең өлешләрен күрсәтәләр, гел ярдәм итеп торалар. Инде алга таба да бу эшне дәвам иттербез дип ышанып калам. Концерт оештыруның сәбәпчеләре волонтер ир-егетләр. Алар барлык эшләрен, шәхси тормышларын читкә куеп, даими рәвештә гуманитар ярдәм, азык-төлек, кием, салым, башка кирәк-яраклар белән ил шикләренә барып җитәләр. Солдатларны кирәк-яраклар белән даими тәэмин итеп торалар. Сәхнәгә алар да күтәрелде һәм бәйрәм белән тәбрикләде. Гуманитар ярдәм илтү өчен ерак юлларга кузгалучы Җәмил абый Янгучин волонтер хатын-кызларыбыз эшчәнлегенә югары бәя бирде һәм аларны бәйрәм белән котлады. Беләсең, что анда китәләр и шавасың. Теге анда күргәч генә беләсең, что без аларга кирәк. Менә кызларга бик зур рәхмәт. Без инде теге сәбәпче дип әйтикме, или как звено без алып баручы. Менә волонтерларыбыз, монда кызлар бөтен Саба районы весь Теләши дисеңме, Шымардан шулай торып җыелышып булышалар вообще. И без хәзер айына кайсылар 2 тапкыр даже барырга туры килә. Ну, вообще әйбәт. Булса Бик Ватан сугышында, Әфганстанда, Чечняда, Сирияда үзләренең интернациональ бурычларын үтәгәндә, шулай ук махсус хәрби операциядә һәлак булган ир-егетләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Махсус хәрби операциядә катнашучыларның видео язмалары да күңелне кузгатты. Матур, мәгънәле җырлар, дәртле биюләр белән концерт сизелми дә үтеп китте.
Махсус хәрби операциядәге солдатларыбызга ярдәм итүчеләр турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме Шәмәрдән лицейында булып, олы йөрәкле укытучылар, укучылар һәм волонтерлар белән танышып кайтты. Алар турында тулырак алдагы сюжетта. Люция ханым Госманова 2022 елдан бирле Шәмәрдән лицейында кызларга хезмәт фәнен укыта. Илебездә шундый вазгыять булганда егетләребезгә ничек ярдәм итик дип йөргән вакытта юлыма Зөлфия апа очрады. Ул волонтер. Эчке киемнәр тегәргә кирәк иде дигәч, без бик теләп ризалаштык. Укучы кызлар да бездән әз генә булса да файда булыр иде дип тиз арада эшкә тотындылар ди ул. 2024 елның гыйнвар аенда алар эчке киемнәр тегә башлый. Бу эш кызларга һич кенә дә авырлык тудырмый, чөнки мәктәптә һәрбер укучыга да тегү машинасы җитәрлек дәрәҗәдә. Конвейер шикелле кемдер тегә, кемдер кисә, кемдер резинка тага инде. Малайлар да шундый яратып резинкалар тактылар. Шуннан соң инде безнең спрос күбәйде. Постельный комплектлар тегә башладык. Авылыбыздан Шәмәрдән инде безнең материаллар китерделәр бик күп. Полотенцелар, кульялыклар, трусиклар бик күп. Менә 1000гә якын трусиклар тиктек, постельный комплектлар тиктек. Аннан соң хотлар, балалар, мәктәп балалар хотлар язып, күңел җылыларын салып, шуларны тапшырып, алардан менә фронттагы егетләребездән сәлам хатлары килә башлады. Шуны кадәр сөенеп, шуны кадәр шатланып, үз эшебезне ел буе дәвам иттек. Изге эш башкаручылар эчке киемнәр белән генә шикләнмичә, урын җир комплектлары да теккәннәр. Аларга материаллар белән авылдашлары, волонтерлар һәрдаим ярдәм итеп тора. Егетләрдән килгән рәхмәт сүзләре укытучыларны һәм укучыларны тагын да рухланып эшләргә этәрә. Гуманитар йөкне алып баручы шоферлар солдатлардан рәхмәт сүзләре язылган грамота яздырып алып кайтып, аны волонтерларга тапшырганнар. Безнең кул эшләребез аларга барып җитсә, без бик шатбыз гына ди Люция ханым. Госпитальгә мендәрләр кирәк булгач, анысында тегеп тапшыралар. Шушы көннәрдә тагын материаллар китерелергә тиеш. Алар яңадан тегү эшен җайга салып җибәрергә планлаштыралар. Бүгенге көндә госпитальгә мендәрләр җитми. Шуны хәбәр әйттеләр дә безгә, шуңа күрә булган материаллардан менә мин наперниклар һәм мендәр тышлары тегәм. Ул инде безнең булырга мөмкин 50-гә 50, булырга мөмкин инде безнең 50-гә 70. Нинди материаллар бар, шуны җайлаштырып, экономить итеп, сарыф итмичә материалларны шуңа күрә менә шулай итеп içinden, minderinin içinden hem tışların tigip özümüzün soldatlarımızga yaralanıp kaytkan soldatlarımızga indi buluşabız. Onlar indi hospitalde. Onda indi mümkünçilikler yok. Onlar indi bizden yaralanan, onda indi olup pişiranlarga da mümkün. Şu an indi onlar atnarazovy dip atala. Olup yuvup yürüge mümkünçilikleri yok. Şu an köp bulsa indi onlar yaxşırak buла дип әйтәм. Şu an менә булган материалларны алдым да үземнең шушылардан тегеп. Сентябрь айында кул астында кирәкле материаллары тамамланып киткәч, нинди эш башкарып булыр икән тагын дип борчылып торганда, Шәмәрдән лицейна маскировка челтәрләре үрүче апалар килеп урнаша. Безгә бик яхшы идея булды ул. Балалар инде раз без текмибез икән, әйдәгез без эшне дәвам итәбез дип, минем инде 8нче А классы, Б классы һәм 8нче В классы кызлары көндәлек килеп буш вакытларында, дәрес вакытларында, кочан вакытлар шул вакытта безнең инде сет үрдә булышалар. Һәр вакытта бик күп сетләр үрдек, егетләребездән рәхмәт хатлары килә. Шуны кадәр сөенеп, үзебезнең менә ул бит алар бит безнең егетләребез. Әгәр дә без булышмасак, аларга кем булыша инде? Шуңа күрә без бик шатланып аларга булышабыз. Үзебезнең көчебездән килгән булынча тырышабыз инде, балалар бик шат. Әти-әниләр дә рәхмәт әйтәләр, потому что балаларның менә шушы тәрбияләре үзләренә бит инде воспитание үзләренә әйләнеп кайта, шуңа күрә кешегә булышасың икән, ул безгә миңе белә кайта, шуңа күрә без бик шатбыз шушы эштә катнашуыбызга. Без технология фәнендә сугышка сеткалар бәйлибез. Безнең дәрес 45 минут үтә, без ул 45 минутта бер менә шундый сетканы бәйләп бетерәбез. Әлеге олы йөрәкле ханымнар махсус хәрби операциядагы егетләргә дигән шелтәрләрне башта мәдәният йортында үрәләр. Яңа ел алдыннан бинада чаралар үткәрелә башлагач, алар лицейга күченә. Биредә бик иркен, рәхәтләнеп эшлибез ди Әлфия Минхаҗева. Аның улы махсус хәрби операциягә мобилизация белән китә. Аңа 20 яшь, гаиләсе, бер баласы бар. Бүгенге көндә Донецк якларында хезмәт итә. Барлык теләкләребез, улларыбыз, балаларыбыз, инеләребез, абыйларыбыз исән-сау сугыш битеп, исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. Безнең һәрбер йокыдан уянганда да, йокларга ятканда да һәрбер бер теләк балаларыбыз исән-сау кайтсыннар. Хәт минем улым моннан китмәсә дә, мондагы Шәмәрдән егетләре шул бер полкка элеккәннәр. Шуның өчен минем улыма да барып җитә посылка. Бик зур рәхмәт.
бик зур рәхмәт әйтә. Рәмзия ханым Иванованың да улы мобилизация белән китеп Луганск якларында хезмәт итә. Тик бик каты яраланып озаклап госпитальләрдә ята. Бүгенге көндә ул өйдә. Аның күзләре, аяклары яраланган, эчәклекләренә зыян килгән. Рәмзия ханым ярдәм итүче барлык волонтерларга да олы рәхмәтләрен җиткерә. Мәктәпкә бик зур рәхмәт. Алар балалар булышалар. Нәрсә әйтсәң шуны киләләр, дәрестән керәләр. 4-нче класс балаларына хәзер киләләр инде. Апа күрсәтегез, ничек эшләр, ничек бара дип эшләр. Һәммәсенә рәхмәт. Тоткан одеяллар китерәләр, юрганнар китерәләр. Тагын плитлар китерәләр, сабыннар китерәләр, влажный салфеткалар китерәләр. Һәммәсендә без аларны комплектовать итеп, өч госпиталь бар, шул госпитальгә җибәрәбез. Бу медикаментларны алып китергән әбиләргә, апайларга һәммәсенә бик зур рәхмәт. Малайларга технология фәненнән белем бирүче Павел Осипов та изге гамәлләр кылучыларның берсе. Ул 6-нчы сыйныфта укучы 3 укучы белән менә инде ел ярым тирәсе 3D принтерларда махсус хәрби операция өчен кирәкле материалларны чыгарту белән шөгыльләнә. Изготавливаем хвостовики на сбросы, вот, например, на гранату. Вот он в таком виде. Это уже готовое изделие. Это на гранату для автоматического гранатомета, тоже для сбросов. Это для нефопамница, для обезболивающего. И здесь у нас есть заряжайки для заряжания магазинов АК. Мәктәптә башта бер принтер гына була. Аның гына җитмәвен аңлагач, калганнарын сатып алалар. Хәзерге көндә лицейда 5 принтер бар. 3 бала махсус әлеге эшне башкару өчен өйләрендә дә әлеге җиһазны булдырганнар. Лицейдагы принтерлар көн дәвамында эшләп тора, аны төнгә дә калдыралар. Һәр шимбә көнне булган эшләнмәләрне гуманитар ярдәм белән җибәреп торалар. На компьютере специализированной программе необходимо составить G-код, и после этого он уже отправляется на печать. Мы помогаем очень многим бойцам. Әлеге изге юлда йөрүче кешеләрне бер генә теләк берләштерә. Үзләрен аямыйча яу кырында көрәшүче солдатларыбыз исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Ил көннәр тыныч булсын. 18 февральдан Татарстан Республикасында махсус хәрби операция ветераннары һәм катнашучылары өчен Батырлар Татарстан геройлары кадрлар программасы эшли башлады. Бу геройлар вакыты федераль программасының аналогы. Программаның максаты махсус хәрби операция катнашучыларын киләчәктә хакимият органнарында һәм дәүләт компанияләрендә эшләү өчен әзерләү. Рөстәм Миннеханов хакимият органнары җитәкчеләренә, муниципаль берәмлекләр башлыкларына, хәрби комиссариат җитәкчелегенә, Ватанны саклаучылар фондының Татарстан Республикасы филиалына, махсус хәрби операция ветераннары ассоциациясының республика бүлегенә әлеге эшкә кушылуны сорады. Сез атна информацион программасын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. Байлар сабасында яшәүче Хуҗина Манзума Әл-Мөхәммәд кызына 28 февраль көнне 100 яшь тулды. Аны бер гасырлык юбилее белән район җитәкчелеге тәбрикләде. Истәлекле бүләкләр тапшырдылар. 100 яшьләр турында Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Байлар сабасында гомер кичерүче гасыр яшьтәше Манзума Пахужина шушы көннәрдә үзенең 100 яшен тутырды. Түгәрәк туган көне белән тәбрикләргә килүчеләр саны да шактыйга җыелды. Чөнки үзенең бөтен гомерен хезмәткә багышлаган тынгысыз җан иясе булып яши ул. Мәктәпне тәмамлауга халык судында сәркатип, аннан Волкасаем район комитетында эшли. Ә инде гомеренең иң озын эш стажы район мәгариф системасына туры килә. Юбилер чын мәгънәсендә мотор, күркәм тормыш юл узып 100 яшькә җитте. Саба муниципаль районы җитәкчелегеннән тәбрикләргә килүче башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримовны шундук танып алды әбекәй. Сез бит мине 95 яшьлегем белән дә тәбрикләргә килгән идегез дип елмайды ул. Һәм сабыр гына алып килгән бүләк күчтәнәчләрне күзәтте. Аңа Россия президенты Владимир Путин котлавында, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов котлавында тапшырдылар. Мулдан җиләк җимеш, мотор чәчәк бәйләме Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан медаль белән дә бүләкләнде. Bütünüsüne de bek tegizidir, bütünüsüne bir türlü rahmet. Zor rahmet emmesine de. Bunun xatladı bir uylap da, bunun xatlap olur dep uylamağanıyım da. Манзума Паузының төп йортында гомер итә. Тормыш иптәше Әбүбәкер белән 30 ел яшәп, тыныч гомер итәләр алар. Балалары булмаса да көенмиләр. Менә картлык көнендә аны бер туган апасының кызлары Зинфира белән Зарима тәрбиялиләр. Biz bibliotekadan kitaplar alamiz ime, skanvortlar şişemiz ime. Min әйтеп торам инде, менә
Мәсәлән, Украинаның башкаласы нәрсә, апай? Киев, әйтә уларны шартлатып име? Менә китаплар укыйбыз, сканвордлар шишәбез. Әле библиотекадан алмый торган арада телефоннан бар бит инде анда хәзер әдәби әсәрләрне бик кертәләр инде, хикәяләрне. Шуларны укыйбыз инде. Кулда китап булмаган чагында. 100 яшькә кадәр яшәп, үз зихенендә уен-көлкене бик ярата, һаман да матурлык сагында героебыз. Ул туристик неләргә йөргә бик яратадыр я. Туристический походлар бармаган аның республикасы шул Средняя Азия калгандыр. Прибалтика якларында йөрде инде ул, аларга барды, ул якларга барды. Кеше белән аралашып яшәде, шуңа да инде менә аның хезмәттәшләре бик яратып киләләр, аның янына туган көннәреннән бер дә калдырмадылар име. Юбилярыбызны район мәгариф бүлегендә бергә хезмәт иткән хезмәттәшләре дә бик яратып, бик сөенеп котларга, үткәннәр өчен дә рәхмәт сүзләр әйтергә килгәннәр иде. Башта экономист ел, аннан соң экономистлыктан профсоюзга күчте. Барыбер бухгалтериядә утырадыр инде. Кызлар, минем үземнең эшем әзрәк, әйдә кайсыгызның эше бар дип гел булышты. Ул инде гомер буе эшләгәчтен, кайсы мәктәп директоры, кайсы нәрсә, кайсы укытучы, нәрсә һәммәсен дә беләдер. Шул чаклы хәтерли. Манзым апа, чын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Барсы өчен рәхмәт сиңа. Гадел булдың, ярдәмчел булдың. Бик зур рәхмәт. Манзым апа, чыкаларың. Биш. Мен сен айттыммы, 90-нан соң 100 болалы да берсә киләбез әле дип. Менә ул көн килеп җитте. 100 булады да. Субханалла. 100 килми калмады. Манзума апага сәламәтлек, бәрәкәтле картлык телибез. Мөселманнар өчен изге Рамазан айы дәвам итә. Мәчетләрдә һәм йортларда ифтар, ягъни авыз ачу мәҗлесләре үтә. Шундый саваплы ашларның чираттагысы кичә районыбызның Сабантуй мәдәни спорт бинасында да оештырылды. Әлеге матур күркәм ифтар мәҗлесен Байлар сабасында яшәүче Гөлнара һәм Айдар Галимовлар гаиләсе үткәрде. Алар 100 кешене бер табын артына җыйды. Һәрберегезнең дә гаиләләрендә иминлек булсын, татулык булсын, балаларыбыз, оныкларыбыз исән-сау булсыннар, я Раббы. Аларның шатлыклары белән сөенеп, бергә уртаклашып, бергә шөкердәшеп, һәрбер аткан таңны мул табыннар артында кайнар чәйләр белән кушалар анасызлардан булсын иде. Монда дөрестән дә минем күңелемә иң якын кешеләр, кадерле кешеләр, шуның хәтеренә җаным, менә шушы кешеләрне күргәч сөенә торган кешеләр генә җыелды. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Sizin varmısınız şu şükürler Ramazan ayetlerinde? Varmısınız şu Ramazan aylarında kurasalarımızda tıdırma, varmısınız yerden misin? İlesi kurasalarında nasip eylesin diye. Hadi şu sözler kuşkaşılar bin ezmek benim kımda kutlasın diye. Şu meclisinde bir iştirakçı birinin bunlarına ilk zorlanmalarını eklesin diye. Onlar rahatlığı balalarının rahatını görüp, işlerle onları bir şulay rahatla yaşasınlar. Bizden şuşun bir mutluluğuna şapırmaları için adakta ve üzerinde silasın. Мәҗлескә Казан каласыннан имам хатиплар, муллалар, Татарстанның төрле төбәкләреннән дин әһелләре, райондашлар чакырылган иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүгенге мәҗлес бик күркәм булды. Әлхәмдүлиллаһ. Бу мәҗлестә балалар да, яшьләр дә җыелды. Бик күркәм вәгазьләр сөйләнде, матур мәчетләр башкарылды, бергә дуалар кылдык. Бу мәҗлесләрне үткәрү бик мөһим, чөнки алар безне берләштерә, безнең күңелләребезне сафландыра. Һәм бу көндә шундый мәҗлесләрне үткәрергә бүтән мөмкинлекләр бар. Шушы мөмкинлекләрне кулланырга кирәк. Без бергә булсак, бер-беребезне кадерләп, бергә дуалар кылып яшәсәк, һичшиксез бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачакбыз. Мәҗлеснең алып баручысы Марсель Әхмәдуллин һәм татарның иң моңлы җырчыларының берсе Марсель Вагызов халыкка үтемле вәгазьләр сөйләде, мөнәҗәтләр көйләде. Азан әйтелгәннән соң халык авыз ачты. Аннан соң ахшам намазы укылды. Ифтар мәҗлесе моңлы җырлар, мөнәҗәтләр белән үрелеп барды. Bütün yaman gamelge
Ифтарда катнашучылар да шушы мәҗлесне үткәргән Галимовлар гаиләсенә үзләренең зур рәхмәтләрен әйттеләр. Алга таба дин юлында бергә булыйк дигән изге теләкләрен җиткерделәр. Татарстан буйлап сәяхәт итүче кабак турында эшләнгән картиналар күргәзмәсе бу айда Апас бистәсендә эшләячәк. 3 март көнне аның тантаналы ачылышы узды. Әлеге күргәзмә Россия рәссамнар берлеге белән берлектә оештырыла. Проектның җитәкчесе Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗев. Бәйрәмдә бер төркем рәссамнар, җырчылар һәм 21 ел Саба районында үткәрелүче кабак бәйрәменә башлангыч бирүче Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе коллективы да катнашты. Апас ягы кунакларны якты йөз белән каршы алды. Бу төбәкнең үзенең матур традицияләре бар. Аларны яшәтүче халкы да ачык күңелле, ягымлы. Апаска килеп төшкәч тә мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мингазиев без кунакларны туган якны өйрәнү музее белән танышырга чакырды. Зәвык белән төзелгән яңа өлешендә борынгы чир гәүдәләндерелгән. Биредә мамонтларның үзләрен, шул чирларда яшәгән беренче кешеләрне, хайван җәнлекләрне күрергә мөмкин. Музейның калган өлешләрендә тарих күчешенә бәйле рәвештә бик күп төрле экспонатлар урнаштырылган. Гомумән, Апас бай тарихлы җирлек. Аның үзенә генә хас һәм халкы яратып катнаша торган мотор бәйрәмнәре дә бар. Безнең Апас районына хас булган дип әйтәс килә. 8 ел дәвамында Гармонның йөрәк җыры дигән фестиваль бар. Анда безнең яшьтән 6 яшьтән алып инде 85 яшькә хәтле шундый өлкән кешеләр дә катнаша дип әйтәгән балалардан башлап, капка төпләренә, чишмә буйларыннан башланып, ул безнең шулай Апасның үзәгенә килеп җитә. Икенчесендә Апаска гына хас 2000 фестиваль барлы җырчылар, ул инде 19 ел үтә. Икенче ел матурлап юбилейны үткәргән инабыз. Минхаҗев Мөдәррис ага белән җәйкенне 2023 елда танышкан идек. Ул бөтен Россия художникларын Апас районына алып килеп, Апасның матур табигатен рәсемгә төшереп, бездә шундый матур 35 картиналы күргәзмә булдырдылар. Biz şundan birliğine aның белән хәбәрләшеп торабыз. Менә аның шушындый кабак выставкасын тәкъдим итүе без аны шатланып кабул иттек. Ни өчен дигәндә, ул беренчедән тәҗрибә уртаклашуда, икенчедән инде өйрәнүдә. Апас мәдәният йортында исә гармунчылар моңа каршы алды. Җырчыларыбыз да түзеп кала алмадылар. Кабак картиналар экспозициясе мәдәният йортының фойесыннан урын алган иде. Бәйрәмне тамаша итәргә килгән халык аның белән рәхәтләнеп таныша алды. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе белән бик матур проект эшләгән. Алар журналистика белән генә шөгыльләнмиләр, менә шушы татар мәдәниятен күтәрү белән дә шөгыльләнәләр. Менә күрәсез, Россия рәссамнар берлеге тарафыннан әзерләнгән күргәзмә və bu Sabada үткән кабак бәйрәменнән дип таныштырдылар безне. Шулай ук татар җырлары, татар мәдәнияте, Саба районының үзешчәннәре чыгыш ясый. Бик зур рәхмәт аларга. Кадәр кабак рәсеме күргән юк әле, менә инде генә кабак юк. Шундый кызыклы күргәзмә. Татарстанның халык рәссамы, Россия рәссамнар берлеге әгъзасы Мөдәррис Минхаҗев картиналар әхлакый дәрес, алар онытылмас мизгелләр бүләк итүче ди. Бу күргәзмәнең тагын бер яңалыгы, без кайда булсак та шушы якта яшәп җитүче рәссамнарны чакырабыз. Менә монда безнең Илгиз Маликов дигән рәссамыбыз Каратун авылы рәссамы, ул Имам Хатип, динле, ныклы шундый милли җанлы безнең шәхесебез, һәм аның картинасы да бизәде безнең шушы экспозицияны. Татарстанның халык артисты Миңгылабый Галиев исә күргәзмәдән генә түгел, апасының үзенә килүе белән дә шат иде. Хәтта җырлап та җибәрде. Яшь күңелле булуыңны сәләмә әйтәләр. Яшәрем дусларым килгән, мен яшьлеккә гашык булышуга күрә картайган бер дә ашыкмыйм. Күргәзмә ошыймы сезгә? Ошамаска. Безнең беләсеңме, малай, безнең бакчада әле удавление салмай. Шаккаттым мен шу кадәр кабаклар өстәйләр. 15 килолы булган күзгә улын күтәреп куйдык үлегә машинага. Күрәй күзгәрмә өстәп кабакларны шулай. Бу бит табигый. Безнең теге бөтен үзебезнең
жерде үзебезнең бакчабызда үскән әйберләрне шушында килеп күрүе минем үчен шатлыктан гаҗәп бәйрәм булган. Әйе, шын мәгънәсендә кабак, җыр һәм күптән көтелгән моң бәйрәме булды бу көн апаслылар өчен. Аларга Татарстанның халык артистлары Мингулгалиев, Рөстәм Маликов, композитор, җырчы, язучы һәм журналист Алмаз Хәмзин, Собадан килгән сәнгатькәрләребез Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рисәнә Мустафина, җырчы, гармончы Минислам Кәримов, кала кунаклары Татарстанның атказанган артисты Фәрит Мирзануров, композитор, баянчы Рафинат Сәләховлар үзләренең матур җырларын, гармон, курай, моңнарын бүләк иттеләр. Соба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова апас тамашачысын Собада кабак бәйрәме тарихы, күренекле рәссам һәм әлеге бәйрәмнең сәбәпчесе Мөдәррис Минхаҗевның тормыш сәхифәләре белән таныштырды. Ашыкмасын, елағайма, өткәннәрнең моңын кем тыңлар, бала шағың бірлә үткән инеш бойларында, зарығып көтә сине сағынып білдірә талларың. Жылы рәхәт очрашу, күңелле кич булды бу көн. Тамашачылар һәр чыгышны көчле алкышка күмде. Ә күргәзмә апаста 1 ай эшләячәк. 8 март көне спорт чаралары да оештырылды. Шуларның берсе Собаның үзәк шугалагында үтте. Ират командалар хоккей буенча районара турнирда катнашты. Бузда Соба районының Лисхоз һәм Шәмәрдән командалары һәм Теләче районы хоккейчылары очрашты. Турнир махсус хәрби операциядә хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган солдатлар истәлегенә һәм халыкара хатын-кызлар бәйрәменә багышланды. Ярышларны ачу тантанасында Алим спорт мәктәбе һәм спорт комплекс директоры Рифат Хисамов һәр командага җиңүләр теләде. Уеннар өчен бу көнне комфорт һава торышы хакимлек итте. Хоккейчылар да мөмкин кадәр үз командалары өчен матур уен күрсәтергә һәм җиңү китерергә тырышты. Дусларча үткәрелгән бу очрашуда барлык нәтиҗәләр буенча 3нче урынны Лисхоз, 2нчене Теләче һәм 1нче призлы урынны Шәмәрдән хоккейчылары яулады. Шулай ук иң яхшы капкачы, һөҗүмче, сакчы номинацияләрендә җиңүчеләр ачыкланды. Бу исемнәргә Лисхоздан Илгиз Мәҗитов, Теләчедән Айбулат Зәйнетдинов, Нияз Галимов, Шәмәрдәннән Ратмир Биктимиров, Лисхоздан Илмир Асадуллин һәм Шәмәрдәннән Амаль Нуруллиннар лаек булды. Одна информацион тапшыруында сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз шулар иде. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итәр. Аннары бөек җиңүгә 80 ел сәхифәсе һәм җырлы бүләк тапшыруын карый аласыз. Иртәгә Рамазан аеның 15нче көне сәхәр ашау 3 сәгать 47 минутта тәмамлана. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 47 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Һәм инде кичке ялларыгыз күңелле үтсен. Ял көннәре файдалы эшләр белән сугарылсын. Исән сау булыгыз.